Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Her сыйырдан 20 литр сөт максатка ирешү өчен ниләр эшләнә? Яшь белгечләрне ничек авылга тартырга? Бу атнада аграр министр Марат Җабаров булачак мал табиблары белән очрашты. Эпигә бәяләр артуын ничек авызламакчылар? Журналистлар министрның беренче урынбасарыннан шул хакта сорашты. Чит илләр белән сәүдә элемтәсен ничек урнаштырырга? Бу аның Полба М җәмгыятеннән безнең репортаж. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республика терлекчеләре тәүлек сайын 3000 тонна 888 килограмм сөт сауа. Бу күрсәткеч узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 121 тоннага күбрәк. Монда Әтнә, Мамадыш, Саба, Кукмара районнарының өлеше зур. Ә менә Камытамагы, Менделиев, Ширмешән, Спас районнарында әллә ни алга китеш күренми. Шул ук тәүлеклек сөт күләме 16-20 тоннадан артмый. Юкса бер вакыт хуҗалыгы да күптән 100 тонналы шикне узды инде. Урал һәм Восток хуҗалыклары да әйдәп баручылар. Кукмара районы хәзер тимер юлның аръягы, ягъни инвестордан калган хуҗалыкларга да саллы бурычлар куйган. Бер сыйырдан сауган көндәлек сөт 20 литрдан да ким булырга тиеш түгел. Куелган таләпләрне үтәрлек мөмкинлекләре бармы андагы хуҗалыкларның. Бу атнада тапшыруның иҗат төркеме Новая жизнь, үзебезчә әйтсәк, яңа тормыш хуҗалыгында булып кайтты. 3 елда сөт күләмен нинди ысуллар кулланып 2 тапкыр арттыра алганнар. Киләсе видеоязма әнә шул хакта. Joylanik pişiranmılar bit indi üzeri degen qotup pişiranmılar. Bizge degen siltemiler. Сыйырларның кыйрыгын ни өчен кисәләр икән дип аптырый идек, менә белдек инде. Савымчыларга малларны чистартканда да комачауламый хәзер сыйыр кыйрыгы. Без шуй чистартып барабыз, ой сайын, атна сайын тикшереп баралар. Ой ахырыннаннары шуңа чисталык өстәлә инде, акчасы өстәлә. Һәр сыйыр кырдан акча бар. Татар Туллысы авылы янәшәсендәге бу фермалар элек сөт иле җәмгыятенә караган. 2017 елдан гына яңача эшләргә тотынганнар. Хәзер хезмәткә караш та, түләү дә яхшы якка үзгәрде ди Наилә Миңнеханова. Мин бер башта эшләп алдым инде, колхоздан нары киттем. Менә яңадан килдем. Яңа хуҗалар килгәч, әйбәт зарплата түли диделәр. Аннары идеви бар, хайби инде, аны карыйсы юк. Биемем бар ел яшьтәге. Әйбәт түлиләр. Аллага шөкер, вакытында түләп баралар. Шуңа карап Эшкә карап, безнең сөттән инде начар алмыйбыз без. 3 ел эчендә сөт күләмен 2 тапкыр арттыра алганнар хуҗалыкта. Сәбәпләре нидә? Әлбәттә, бу сорауга бер җөмлә белән генә җавап бирү мөмкин түгел. Шулай да сыйырның сөте телендә дигәне иң төп сәбәптер мөгаен. Бу ел азыкны яхшы итеп әзерләргә тырыштык. Бу ел синаж да, силос да, протеины да әйбәт, крахмал да Аллага шөкер. Һәрдаим тикшереп торабыз. Ай сайын Күргән ачылган сайын без инде гел тикшертеп торабыз. Чөнки шунсыз булмый. Аз гына үзгәреп китсә, күргән дагын сөт төшә башлый, инде без аны постоянно җибәреп лаборатория тикшертеп торабыз. Терлекләрне ашатуда ДТМ программасын кулланалар. Рационны төгәл итеп төзүдә бу программаның гаять нәтиҗәле икәнен белгечләргә исбатлап торасы юк. Азыкны сакчыл кулланып, сөтне арттыру өчен кулай ысул бу. Көн сайын иртә белән карап чыгабыз, сыйыр мал алдында күпме азык калган, шуның белән шушы программада алдагы көнгә һәр сыйырга ничә килограмм күпме азык, нинди составта бирелергә тиеш, шуны шушы ДТМ программасы аркылы көйлибез. Бу эш көн дәвамында шулай бара инде. Терлек азыгын көндә лабораториягә җибәреп тикшереп тору мөмкин иш түгел. Кирәкми дә дияр кайберәүләр. Әмма терлек алдына салынасы азыкның дымлылыгын көн сайын ачыклап тору кирәк диләр биредә. 20-30 килограмм сөт саву өчен сыйырга тиешле бер файдалы матдәләрне биреп бетерергә кирәк. Файдалы матдәләрне без ничек тикшерәбез инде? Карбонның бар, су өлеше бар, сухое вещество дигән нәрсә. Сухое вещество су белән су булмый, сухое вещество кергә тиеш сыйырның авызына, шулай бит инде. Бабгады мисал дип әйтгәндә, көндәлек менә без шушы ашат әзерләп биргән рационның влажностен дымлылыгын тикшереп тормасак, сухое веществоны бирә алмыйбыз. Сыйырның инде гадәте шундый, әгәр дә сухое вещество артыбрак китә инде, ул аны күп ашый алмый, кырып печеньене күп ашап булмый бит инде. Әгәр дә бик жүгеш булай икән инде, ул аны тагы тәмле булмый. Әше була, шуңа күрә аны билгеле бер контроль итәргә кирәк. Кала башлый әрәм була бит инде, аны әзерләгән кире чыгарып түгәргә кирәк. Шуның өчен дә күп хуҗалыклар микродулкынлы мич куллана. Мәсәлән, 1 килограмм терлек азыгын үлчәгәннән соң киптереп карыйлар. Аннан соң тагын үлчәп, дымлылыкны билгелиләр. Җитмәгән вакытларында азык тураткычка су кушып җибәрү сорала.
андай ишраклар җәйге чорда еш күзәтелүчән. Менә шушы гади генә тоелган әйбер сөт күләмен сизелерлек киметергә сәбәпче була. Тавык кыздыра торган гриль алганнар даган шушында көндәлек карманы тикшереп, сухое веществоны определяйтеп, рационга теге яки бу үзгәрешләрне кертәләр. Сыер сөтне безгә түгел, бозауга дип бирә. Хуҗалыкка 1 ел элек күрше республикадан ясалма орлыкландыру технологы чакырганнар. Шул 1 еллык нәтиҗәләргә күз салсак, 100 сыерга 80 бозау алынган. Бу әлбәттә куандыра торган ук нәтиҗә түгел. Без хәзер бозау алуны мондый усул белән санамыйбыз. Сыерларның кысыр калуы яки буазлыгы аша нәтиҗә чыгарабыз. 100 сыерга бозау алуны санау искерде дип аңлатасылары килде яшь белгечләрнең. Ничек итеп санасаң да, нәтиҗәне яхшырту өчен төп көтүгә таналар кертү кирәклеге һәркемгә мәгълүм инде. Хәзер көтү белән идарә итүнең яңа программасын куллана башлагач, нәтиҗәләр уңай якка үзгәрер мөгаен. 17 елдан бері шедерек Селикс программасы белән. Һәм ул 20 елда без җәйкене алдык, яңадан программа управления стадом, ул Дериком. Менә без җәйдән бері эшлибез. Безгә бик уңайлы, без теге бөтен специалистлар да безнең яшьләр. Ул бик җайлы гына кирип китте безнең. Аның да бик файдасы күп инде. Хуҗалыкта дөрестән дә яшь белгечләр бихисап. Димәк, биредә яшьләрне авыл хуҗалыгына тартуның үз ысуллары бар. Родом из Кировской, приехал из Марийской, работал в Марийской. Позвал сюда друг, товарищ. Сейчас работает здесь. Сменил профессию, так сказать. Не то, что сменил профессию. Направление профессии сменил. Очень интересно, познавательно, много нового узнаю. Колхоз поддерживает меня, и, как сказать, морально и материально. Все нравится. Дом строят мне по программе. Селекционер Илнур Гайнуллин хуҗалыктагы малларга идентификацион номерлар беркетеп, аларны теркәү эше белән мәшгуль. Беренчесе 9 соннан, икенчесе чип ансын 15 соннан состоит итә. Но җиңрәк табыр өчен аннары без сразу программада табыр өчен аларны бу программада эзлибез инде, если что. Әлеге вакытта 50% тирәсендә башкарылды инде. Но март ахырына тырышабыз инде бетерергә, Алла бирсә. Апрель уртасына инде. Ничек барачак инде? Соңгы берничә елда Күкмара районы сөт җитештерү буенча шактый кискен сикереш ясады. Әлбәттә, монда Вахит, Урал, Восток хуҗалыкларының өлеше зур. Хәзер инде калган хуҗалыклар алдына да саллы бурычлар куелган. Бер сыердан савылган сөт 20 литрдан да ким булырга тиеш түгел. Иңгәр шартта куябыз технологияны. Технология әлбәттә инде безнең ясалма орлыкландырудан башлана. Ясалма орлыкландыру инде безнең Галштин парадысы бит инде сөтнең күп бирә торган, инде безнең элегилектән килә. Мәсәлән, бер системасы һәм туган бозауларны яхшы иттереп, шушы потенциалны кулланылырлык иттереп, дөрес иттереп үстерү һәм инде Урал вакытта булган технологияны шушы хуҗалыкларга да кертү бөтенесенә. Әлбәттә инде монда 13 айда тоннаны каплату, 13 айга каплаткач 22 айда, 23 айда инде тоннадан яхшы итеп сөт савып ала башлау. Һәм инде рацион дөрес итеп ашату, шушы безнең сыерларыбызны, сөтле бикәләребезне. Әлбәттә, мондый технологияләр төгәл үтәлгәндә, куелган максатларга ирешү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Яшь белгечләрне авыл хуҗалыгына тарту четерекле мәсьәләгә үрелеп бара. Һәр хәлдә диплом алучылар фермаларга эшкә кайтырга ашкынып тормый. Бу хакта аграр министрлык кына түгел, эш бирүчеләр дә ныклап уйланырга тиештер. Дөрес, киләчәкне күз аллап фикер йөрткән җитәкчеләр үзләренә кайтасы студентларны акча түләп укыта. Бу атнада аграр министр Марат Җаббаров эре холдинг җитәкчеләре эш бирүчеләр белән берлектә Казан ветеринария медицинасы академиясендә очрашу үткәрде. Студентлар белән кара-каршы сөйләшүдә нинди фикерләр яңгыраганын Гүзәл Хусаинова тыңлап кайтты. Сорман кызы Азалия Гарипова ветеринария университетының беренче курсында укый. Әлегә ул үзен песиләр, этләр дәвалаучы буларак күрә. Ләкин әле тагын 4 елдан артык укыйсы бар. Кем белә, бәлки диплом алганда ул инде атлар яисә югары токымлы сыерлар белән дә кызыксына башлар. Чөнки бүген студентлар алдында чыгыш ясаган агросәнәгать предприятиеләре җитәкчеләре һәм белгечләре студентлар белән очрашуга үтә кызыклы тәкъдимнәр алып килгән. Ул программалар бик әйбәт дип уйлыйм мин ул яктан. Мин әле үзем кадәр авыл хуҗалыгына дигәндәй теләгем хәтле килеп бетмәгән дигәндәй, но кемнәрнең авыл хуҗалыгына кайтасы килә, алар өчен бик инде
олы ерден. Если говорить о заработной плате, Хезмәт хакына килгәндә яшь белгеч 25 мең сум ала башлый. 100 мең алучы яшьләр дә бар. Үзи табиблары, ортопедлар, ясалма орлыкландыручылар. Булар күп эшләп, күп акча алучылар. Азалиядан айырмалы буларак Салават Сафиуллин монда хуҗалык юлламасы белән килгән. Бүген 5нче курста белем ала. Җәйгә исә дипломлы мал табибы булып, Орша районы Аю агрофирмасына эшкә кайтып китәчәк. Хәзергә ул республиканың алдынгы хуҗалыкларындагы яңалыкларны күргән, аларны үз эшендә киң кулланырга исәбе. Учет алып барырга инде иң беренче очракта хайваннарны учетлап барырга, сайлап барырга, ориентировка ясарга. Булган күрсәткечләрне тагын да яхшыртырга. Алдынгы алымнар бездә дә бик киң куллана дип кызыксындыра студентларны килгән кунаклар. Мегафермаларда төзелә, югары токымлы маллар да сатып алына. Кыскасы, юлламасыз үз көчләре белән укырга кереп белем алган студентларны ничек тә үзләренә кайтарырга тырышалар. Без студентлар белән килешү төзибез. Шуның нигезендә аларның стипендиясенә җәмгыять өстәмә 10 мең сум түләп бара. Практиканы да агрокөч җәмгыятендә үтәләр. Ә инде диплом алган белгеч 45 көн эчендә предприятиегә эшкә килергә һәм анда 3 ел эшләргә бурычлы. Андый килешүләрне 3-4 курста укучылар белән дә төзергә мөмкинлек бар. Хуҗалыкта эшлим дисәң, бүген авыллар арасында да юллар такыр, күпчелек җирдә асфальт җәелгән. Авылга кайтырга теләү-теләмәү турында монда сорау кузгатылды. Мисал өчен, мин безнең хуҗалыклар белән Казан арасын күрсәтәм. Холдингыбызның бөтен җитештерү урыннары 1-2 сәгатьлек юл чамасында урнашкан. Бүген бирегә килгән эш бирүчеләр җитәкчеләрнең дә күбесе шушы уку йортын тәмамлаган булып чыкты. Монысы да студентларның күзен кызыктырмый калмагандыр. Бу очрашуда студентлар эш бирүчеләргә үзләрен борчыган сорауларны да яудырды. Мәсәлән, җәйге практиканы Татарстан хуҗалыкларында узарга буламы? Студент отрядлары өчен эш тәкъдим итә алалармы? Бездә профиль буенча эшли торган отрядлар бар. Алар җәйгә Эконива холдингының хуҗалыкларына китәләр. Безнең югары уку йортлары белән предприятиеләр арасында элемтә бик тыгыз түгел булып чыга. Юкса безнең студентлар практикага Воронежга йөрмәсләр иде. Бу холдинг бөтен Россия студентлары белән эшли. Аларның тәҗрибәсен безнең предприятиеләрдә өйрәнсә яхшы булыр иде. Араларында бигрәк тә кызларны борчый торган сораулар да бар икән. Эшкә яшь белгеч буларак бер юлы кыз белән егет килсә, кайсысын сайлаячаксыз? Вы знаете, всегда спрашивают мальчиков. Һәрвакыт егетләрне сорыйлар шул. Әлбәттә, бүген һәркемне кызыксындырганы яшь белгечләрне торак белән тәэмин итү программасы. Уңайлы эш шартлары булдырудан тыш яшәү урыннарында кайгырту кирәк. Юкса авылга кайткан яшь белгеч хуҗалыкта озакка тукталмаячак. Торак буенча яшьләр өчен хөкүмәт программалары бар әлбәттә. Булар хакында тулырак итеп студентларга аграр министр Марат Җаббаров аңлатты. Да, есть определенное закрепление. Нам 3 года сегодня отработать на селе, если кто принимает участие в этой программе. Вот еще раз бы хотел, Сан Антонович, чтобы вы целенаправленно уже с группами отработали, на самом деле, коллеги. Вот, да, суммы разные. Мы обсуждали 300 тысяч и 500 тысяч обсуждали. Обсуждали, что, вот, допустим, каждый год там по 150, по 100 тысяч вам выпускникам, работникам давать. Но эти деньги, они не ощущаются, того своего эффекта, наверное, не дадут. Вот просьба еще раз в течение недели прям по направлению проработать, дать свои предложения целенаправленно. Кто бы что видел. Мы хотим эту программу сделать так, как видите вы. Яшь белгечләрне тагын нинди ысуллар белән авыл җирлегенә җәлеп итәргә була? Бу турыда әйдәгез бергәләп уйлашыйк. Бәлки үзегезнең дә мөһим фикерләрегез бардыр дип Марат Азат улы залда утыручыларга да мөрәҗәгать итте. Укучылар да, эш бирүчеләр дә әлеге юнәлештә фикерләрен туплап, министрлыкка җиткерерләр. Димәк, мондый очрашуларның ике як өчен дә файдасы булыр дип ышанырга кирәк. Тик томалдан гына берни дә эшләнми бу тормышта. Бу районы фермерлары бурай үстерергә керешкән дигәч тә артык гаҗәпләнмәдем. Сотар урын булса, нигә үстермәскә? Буа төбәге игенчеләре үз вакытында СССРның халык депутаты булып торган, юарма цехлары, тегермәннәр төзеткән Мөхәррәм абый Мөхәммәтҗановны хәтерлидер әле. 2008 елда бездә тапшыруда аның карабыдай эшкәрткәнен, төрле юармалар, хәтта карабыдай оны ясаганы хакында язма күрсәткән идек. Мөхәррәм абый лаеклы ялга киткәч, ул цехларны тиешенчә эшләтә алучы булмады. Һәм менә ниһаять анда бурай ярмасы эшләп чыгара башлаганнар. Бурай оныннан токмашта ясыйлар. Товарлары Россия төбәкләренә генә түгел, хәтта Европа илләренә дә җибәрелә.
Полба М жәмғияты нешік етіп шет елдерге сәуде жолы ашқансың. Келесі язмада ашықларбыз. Россияда сата тұрған полбаларының кем дегенде 50%-ін біздің завод жетіштірі. Мені дұрысын айткенде, ол кебетті көп бетінде, аның ішіндегі этикеткалар біздікі болмаса да, аның ішіндегі бұрайы біздікі. Фәсхиевлар бұл ішке 2014 елда кіріші. Ол вақытта небары бір фермер бұрай үгі білен шығылданған бола. Қазір енді шималға ихтияж арту білен бұрай өстіруші фермерлар соны да ишаятшы. Бұл районда 6 фермер өстірі, Дыржанойдан, Чөпәрелер районынан бір фермер и Высокий гора Биіктау районынан бір фермер өстірі. И біздің тағын бір легендар кіші бар енді. Ол пол бұтырында бүтін нәрсені біле. Әгер деген аңыз байынтып пол бұтырында сұрасаң, сағатлар бойы сөйлерге может бұл пол. Настолько легендар кіші бол. Узған елдің сентябрінде Геннадий Маслаков хақында видео язма көрсеткен едік. Дұрыстен де бұрай игу әллән ишығымды іш түгіл. Шәшу әйләнішін күйлегенде де бик келішлі культура дейлер. Әміне кіші организма үшінде файдалы өзліклерге бай екен бит бұрай. Исследовал хлебной инспекции города Казани 21% белка в моей полбе. Это же что горох. Все я сею редко. 60% общепринято. Қазандағы икмәк инспекциясында текшерттім. Мен өстірген бұрайдағы оқсым көлемі 21% тәшкел етті. Аны шешкен вақытта да сирек кіне шешем. Тиекшілік көлемнің 60%-ын ғана яғни мәселен. 40%-қа қадар түшіріп қарағаным болды қатты. Міне гектарға 1 центнер шешілген бұрайының оңышы бұл. Гектарынан орташа 20 центнер бүртік жейіп алдым. Тешіліп шыққан өсімлікні қарасаң, онда 2, 3, хатта 4 продуктив собақ пайда бола. Міне сізге фикірлеп қарау үшін жерлік шул. Вытащи, смотришь, с каждого зернышка 2, 3, иногда 4 продуктивных стебля. 2020 жылда фермерлар Полбайым шirkatына 1200 гектар майданда бұрай өстіріп берген. Биыл бұл сан 1800 гектарға жетешек дейділер. Мұның үшін жетерлік көлемді ұрлық әзірлеп қойылған енді. Былтыр елі яқшы келген ме? Гектарынан хатта 35 центнер бұрай соқтырушылар болған. Бұлай талымсыз, құрылыққа шыдам өсімлік екені шарықлы жер хужалары. Құртқыш бүжеклер де ортақ зиян салмай екен өзіне. Пленчатый теге кабатлы культура булачаны иртәрәк чәчеп була, аннан соң иртәрәк чәчкәсен иртәрәк өлгерә, комбайннарны распределять өчен, техниканы распределять өчен, аннан соң инде предшественник булыр өчен безгә яхшы кырларда үсеп килә. Кыргый будай булгач инде аның кадәр удобрениесен анарга кертеп чәчмиләр инде. Хәзер инде тиешенчә ничек будайны ничек үстергән кебек инде шулай ук тиешенчә кырларны әзерләп, минераль ашламалар кертеп чәчәләр инде. Ну үзе бик теге әйтергә кирәк инде бик теге авыр үстерергә авыр культура түгел инде. Бездә бұрайны үстерүчеләр соны орта, әміне ашарға яратмыйлар ахырсы. Биредә җитештерелгән ярманың 10%-гына Татарстанда сатыла. Калган өлеше Мәскәү, Калининград өлкәләренә җибәрелә. Узган елның октябреннән Германия һәм Австрия белән дә килешүләр төзелгән. Бу эштә аларга илчелекләр ярдәм кулын суза. Европа илләрендә 60%-га кадәр группалар полбудан. Группасы дагын прәнник печеньеләрендә полбуданнан ясыйлар 60%-га кадәр Европада. Алар аңлый, алар күбала. Цехта елына уртача 3500 тонна бұрай эшкәртелә. 15 кешегә даими эш урыны булдырылган. Хәзер аз күләмдә булса да, сыйык майдасыга башлаганнар. Базарга чыгу өчен әлбәттә товарның төрлелеге дә кирәк. Бөртекне бүтән килештә ярдырып та чыгаралар сатуга. Тегермәнне дә эшләтеп җибәргәннәр. Анда бұрайны тартып, оныннан токмачлар да ясыйлар. Алары нишләптер сары түгел, караңгы төстә. Кызыл төстәге макароннары да бик үзенчәлекле. Быел гына ясый башладык. Макароны из чечевицы инде урысча әйтеп әйтсәк, чечевицаны тартып, аннан макарон ясый башладык. Бу әле Россиядә беркемдә дә юк, беркемдә кулланмый. Моны Россиягә кайтаралар яңаршы Польшадан һәм Италиядан. Бүгенге көндә менә ул бездә дә бар инде. Кызыл макарон. Хәзер әдәм баласының тамагы тук. Димәк, сыйфатлы ризык турында уйлана башларга тиешләр. Белмәссең, фермерлар бұрай үстерү генә түгел, ясмык та игә башларлар. Ә нигә икмәскә? Бу ада бит әнә ясмык оныннан токмач ясый башлаганнар. Кибеттә ипи бәяләре арта. 35 сумнан сатып ала башладык. Узган ел иң күп уңыр җыелды. Ни өчен арттыралар ул хакны дип шалтыратучылар күбәйде редакциягә. Икмәк үстерүчеләр, тегермән тотучылар, ипи пешерүчеләр өчен дә төп чыгым булган электр энергиясенә, ягулыкка бәяләр арту сәбәпче булгандыр мөгаен.
Мұны шет илдәге бәяләр белән тәңгәләштерергә тырышучылар да бар. Әмма ничек кенә булмасын, илдәге социаль әһәмияткә ия булган азык-төлек бәяләренә хөкүмәт тә битараф кала алмый. Хәзер он җитештерүчеләргә һәм ипи пешерүчеләргә субсидияләр бирелә. Мондый ярдәм камыр ризыкларына бәяне тотрыкландырырга тиеш. Бу атнада аграр министрының беренче урынбасары Наил Залаков журналистларга әнә шул ярдәмнәр хакында сөйләде. В том году уровень субсидий был более 200 миллионов рублей. Хотел бы еще раз отметить, что... Узган ел субсидия күләме 200 миллион сумнан артыграк иде. Бу ярдәм акчасы бары тик республика бюджетыннан бирелде, һәм алар квартал сайын күчерелә иде. Быел тегермән тотучыларга һәм ипи пешерүчеләргә беренче мәртәбә Россия Федерациясе дә ярдәм итә башлады. Беренче кварталда акчаларны предприятиеләргә күчерәбез. Алга таба бәяләр сәясәте кискенләшсә, бу мәсьәләне кабат тикшерәчәкбез. Наил Залаков журналистлар белән очрашуда бу шимбә, ягъни 13 марттан авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланачагында хәбәр итте. Казанда һәм республиканың башка шәһәрләрендә яшәүчеләр сыйфатлы азык-төлекне шул ярминкәләргә чыгып юнәтә алачак. Ярминкәләргә рәхим итегез. Халыкара хатын-кызлар көне уңайыннан Апас мәдәният йортына район данын күтәргән. Узак еллар аграр тармакта хезмәт куйган. Шул ук вакытта гүзәл зат булып кала белгән батыр аналарны, ак яулыклы апа ханымнарны җыеп хөрмәтләделәр. Район башлыгы Равил Хисаметдинов тәбрикләү сүзләре ирештергәннән соң 90 еллыкка чыгарылган юбилей медальләрен дә тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында Акбарыс холдингына караган Апас Мол җәмгыятендә хезмәт куючылар да күп иде. Кеше күңеленә күп кирәкмени, бер җылы сүз җитә. Барысыга да чын күңелдән рәхмәт сүзләре һәм меншинде бүгенге беренче яз бәйрәме белән тәбрикләп, әниләр бәйрәме белән. Шулай ук чырайыгыз бүгенге шикелле матур, якты булсын инде. Киләчәктә дә бергә мен шулай бәйрәмнәрне бергә үткәреп тормыш итәсез. Рәхмәт барыгызга. 1991 елдан бирле сыер савышы булып эшлим. Үземнең шунда канәгать белән җитәкчеләргә район башлыгына шул күңелнән шундый бүләкләр өчен рәхмәтемне белдерәм. Авыл гармончысы конкурсында катнашучылар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген сезгә Мамадыш районы Шәтчә авылыннан Александр Архипов үзенең борынгы тальянының моңнарын ишеттерер. Ул гармонның тарихы 1800 елларга барып тоташа. Ул уйнаган чабата кие күңелләрегезгә хуш килсә, Инстаграмдагы Туган җир аккаунтына кереп, ошый дип язарга онытмагыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Без 27 март кичендә күрешербез. Сорау тәкъдимнәрегез булса, безгә юллый аласыз. Телефон номерларыбыз экранда. Тагын бер яңалык WhatsApp номеры да эшли башлады. Аның ашада хәбәрләрегезне язып җибәрә аласыз. Аралашып яшәргә язсын.